Biz ертеден бирле блиц опрос төшерәбез. Бүген бездә кунакта безнең театрыбызның шибәр артисткасы, яшь артисткасы Ләйсән Мәхмүтова. Хәерле көннәр. Безнең блиц опрос 30 секунд бирелә. Һәм мин сезгә сораулар бирәчәкмен. Сез тиз генә шул сорауларга бөтен фантазияларны уятып, тиз генә җавап бирергә тиеш булачаксыз. Яхшы. Әзер булсагыз, без башлыйбыз. Киттек. Артистлар өчен иң рәхәт тавыш. Баритон. Карабас-барабас инди театр җитәкчесе. Кукол. Курчак театры. Курчак, әйе. Ни өчен кенгуруны театрга кертмиләр? Чөнки ул билет алмаган. Станиславскийның сүзләре буенча кием илгешенең дәвамы Театр. дөрес. Театр сәнгате кайсы илдә барлыкка килгән? Грециядә. Беренче рус профессиональ актерның исеме ничек? Волков. Дөрес. Волков. Музыкаль спектакль башкача ничек дип атала? Водевиль, мюзикл. Комик. Ул Коми республикасы яшәүчесеме? Әллә шаян рольләр бар? Шаян рольләр. Мәктәп белән театрның иң төп аермасы нәрсәдә? Төп аермасы. Анда мәктәптә бер звонок, монда 3 звонок. Кыңгырау. Театраль сезон белән гакыди ишектең охшаш яклары нәрсәдә? Театраль ишекнең. Юк, ишекнең һәм сезонның. Алар икесе дә Ачыла. Әйе. Артист өчен иң зур бүләк. Тамашачы. Һәм безнең әлеге рубрика нәрсә дип атала? Шаяннар дип атала. Шаяннар рубрикасында Ләйсән Мәхмүтова иде, ул 30 секунд эчендә инде бөтен булган сорауларга шәп иттереп җавап бирде. Рәхмәт. Рәхмәт.